Шушы бәнеден шәһитләр каршында бер-беренә вәгъдә бирделәр. Ир һәм хатын булып мәңге бергә диеп алар гаилә төзеделәр. Никах дигән ихлас кылган ният тоташтыра күкләр җирләренә. Бәхет һәм сәгадәт дигән изге дуга нурлы итсен сезнең йөзләренә. Юлларында, авыр вакытларда бер-берсенә терәк булсыннар. Әти-әниләрен онытмасыннар һич, уллар һәм кызлар үстерсеннәр. Никах дигән ихлас кылган ният тоташтыра күкләр җирләренә. Бәхет һәм сәгадәт дигән изге дуга нурлы итсен сезнең йөзләренә. Ходаемның әмин дигән чакка туры килсеннәр. Гаиләне саклап, карашлардан аңлап